Һәм бу аждаһа ни өчен Кытайныкыннан көчлерәк? Ул суда да йөзә алган, очып йөри алган, теге утыда чыккан. Кытайныкы суда йөзә алмаган. Һәм тиз утыра торган булган. Һәм батарея тиз утыра. Су эчендә дә ут чыгара алган булган. Безнеке. Безнең су эчендә ут чыгара алган. Менә күрәсең. Хәерле көн, хөрмәтле безнең тамашачыларыбыз дип әйтсәм дөресрәк булыр инде. Ышанабыз. Бу тапшыруны карарсыз да, тыңларсыз да, әйдәгез алдан ук әйтеп китәм. Безнең тапшыруыбыз подкаст формасында эшләнә. Моны сез утырып карый аласыз, я вакытыгыз юк икән карарга, бары тик юлда икәнсез, кушып аудио рәвештә шулай тыңларга да була, үз эшегезне эшләп. Чөнки безнең тапшыруыбызга без чакырабыз төрле кызыклы кунакларыбызны, төрле белгечләрне һәм шул кунакларыбызга, белгечләребезгә бирәбез гади халыктан гади сорауларыбызны һәм аларга ниндидер җавап алып, шуның турында аралашырга, шул теманы аңларга тырышачакбыз. Безнең бүгенге чакырылган махсус кунагыбыз Айрат Файзрахманов, тарихи фәннәр кандидаты. Ул безнең нәкъ шулай тагын бөтен дөнья татар яшьләре форумының рәисе урынбасары. Һәм безнең нәкъ шулай студиябызда урнашты безнең кунакларыбыз яшь Айрат син дә яшь инде монда. Ничектер теге дөресрәк булмас хәзер. Йолдыз Гибадуллина, Татар радиосы алып баручысы, диджей дисәм дөрес буламы? Дөрес ул. Все, менә Татар радиосында алып бара, үзенең тапшыруы бар. Нәкъ шулай төрле темалар белән кызыксына алып баручы буларак. Фаил фамилиясын әйтмәсәгез дә була. Менә Фаил дисәгез, минем турында бар кеше дә белә диде. Я шуңа ышанамы, я уже шул өмет белән яшиме, без каршы килә алмыйбыз бу әйбергә. Безнең нәкъ шулай дустыбыз Фаил КВНда катнашып, төрле урыннар да алып, нәкъ шулай Фаил син укуың булай төп. Уку менин Казан дәүләт аграр университетында. Кемгә укыйсың? Инженер-технолог по технике безопасности. Менә шундый үзегез беләсез, үзе аңларсыз, кемгәдер бәлки кирәк тә булыр шундый специалист, кем белер. Һәм тапшыруны алып баручысы мин Рөстәм Кәримуллин, безнең подкастыбыз шушы сүзләр белән, шу тем белән башланып китә. Айрат, әйдә башлыйк бүгенге менә шушы аралашуны синең белән, менә шушы сорау белән безнең тарих фәннәре белгече килгәч, иң беренче сорау әлбәттә Татарстан тарихы буенча сорау бик төпле булыр инде. Беренче үк сорауга карамастан дагы кем без татарлар, каян килдек без? Менә шушы җиргә килеп, әйдә менә шушы темадан башлыйк, аннары әкренләп куптарып килеп җитербез чыкраена. Чөнки бәхәсләр күп, карашлар күп, чынлап дигәндә фәндә дә карашлар күп. Әмма хәзерге вакытта төп җиңгән фикер татарларның төп нигезе ул Алтын Урда вакытында. Алтын Урда. Нигезе барлыкка. Монголлар шулай. Монголлар да түгел. Сорау биреп була. Без кем? Без булгармы? Без монголмы? Без монда татар гынамы дип. Иртән монгол булгалы мин вакыт. Иртән күп кеше монгол. Чынлап дигәндә бу барлык халыкларның тарихы безгә бәйле. Безнең тамырыбыз күп төрле. Безнең Болгар халкы тарихы да безгә керә. Безгә Ныгай халкы тарихы да безгә керә. Ныгайлар алар бүгенге көндә кая урнашкан? Бүгенге вакытта Ныгайлар күбрәк Кавказ тирәсендә, Ставрополь өлкәсендә яшиләр. Аларның үзләренең җирләре юк инде. Аларның кызганычка каршы республикалары барлыкка килмәде. Һәм безнең үзебездә дә бу Ныгайлар мишәрләр сынрак буламы, юкмы? Ныгайлар шулай да дип әйтеп була. Менә чынлап дигәндә хәзерге вакытта татарның теге этник тарихы ачыла гына бара. Һәм шуны гына әйтеп була, тамырлары күп. Безнең Кыпчак тыкымада Кырым татарлары ул бераз икенче Кыпчаклар түгел алар. Аларның да Кыпчак өлеше бар. Кыпчак өлеше татарда да бар, башкортта да бар, Ныгайда да бар, Казакта да бар, Үзбәктә да бар. Ныгай өлеше шулай, менә бу барлык халыкларда да бар. Анда Каракалпакларда да бар. Шул ук вакытта безгә күп итеп эләккән өлешебез дип әйтимме? Ул финно-угур халыкларының өлеше дә юк түгел бездә. Мары яклары. Мары яклары, татарлашкан марылар, удмуртларда бездә юк түгел.
Біз демек қойындыр жиылған һәрбір милләт зур милләт анасыздыкларга кирәк. Ул күп тамырдан барлыкка килгән милләт. Руслар да, анда алманнар да, итальяннар да, мәсәлән, итальяннарны карыйк, аларның төньякта яшәүче итальяннар көньякта яшәүче итальяннарны аңламыйлар. Телләре хәтта аңлашылып бетми. Итальян дигән милләт İtalyan degen millet 19. ғасырның уртасында гына барлыкка килә. Алманнар да, французлар да. Италия кешесенең каны бар. Италияда бераз төрки өлеше дә юк түгел, шулай да дип әйтеп була. Ошаш анда бар этрускаларның да легендалары. Ну бу бик тирән борынгы тарих, аңа кермибез. Ягъни менә безгә күпме менә тыкымнар, күпме кабиләләр, күпме халыклар безнең үз ичебезгә кергән. Чөнки без милләт ул менә шундый чиста гына була алмый димәк. Чиста була алмый, милләт ул сәяси төшенчә һәм үз иченә ул менә төрле тамырны ала. Күп төрле күп өлеше безнең татарларның кайдан килгән? Менә шуны әйтергә кирәк, тагын бар bu etnik tarix. Бар әле генетик хәзерге вакытта. Менә моның буенча бар инде мәгълүмат. Бу бик шундый зур яңалык. Бу соңгы 10 елда гына тарих фәненә керә башлаган нәрсә. Генетик изләнүләр һәм без ачып карасак, үзебезнең ДНКның тарихын каян килгәннәр. Монда теге Кытай ягыннан да килүчеләр, теге Азия, Африка ягыннан килүчеләр дә юк түгел. Әмма теге карасак безнең фин-угырларга ошаган генетик өлеше без 4тән 1 өлеше якынча. Менә без соңгы нигә без шу хәле хоккейны яратабыз. Һәм әйбәт уйныйбыз. Шулай, дөрес. Һәм төрки халыкларының да генетикасына ошаган анда 3тән 1 өлеше без анда. Һәм башка анда халыклар bizning хәтта балт славян өлеше дә балт славян халыкларына ошаган генетикасы да бар. Авропа һәм бездә әле Европадагы халыкларның генетикасы да бик зур. Менә карасак, башка төрки халыкларда ул азрак өлеше. Кырым татарларында гына һәм теге Кырым татарларында гына менә шундый Европа белән бәйле генетикасы зур. Ягъни безнең тарихыбызны ачып карасак, монда фин-угырлар гына түгел, нидер автохтон, без белмәгән халыклар да кергән. Автохтон ул кашандыр 2000-3000 ел элек менә монда яшәгән кем белән инде ул халык. Без аны археологиясын гына беләбез. Аннан да нидер балталары булган. Шундай нидер савытлары булган. Алар шулай күмгәннәр кешене. Һәм аларның эзләре менә монда Казанда бар. Паргорькода бар шундай урын. Паргорькода түгел инде теге Новаторов станциясы өлешендә анда 2 шәһәрчек бар. Шундай кырылма валлар гына калган, зур холм калган. Ул ананинская культура дип атала. Ананинская культура менә культура турында аерым минем бер соравым бар. Ансы ананинская культура бер бәләкәй генә өлеш бит. Бу да өлеш безгә кергәндер. Безнең белән бәйле. Безнең белән бәйле. Безнең җирлектә булгач, монда килгәннәр төрки халыклар, моны ассимиляцияләнгәннәр. Ассимиляцияләнгәннәр. Анарсын тагын төрки халыклар килеп барган. Шундай дулкын итеп төрки халыклар килгәннәр. Менә мондый бер сорау мин хәтта үземә язып та алдым. Шундай интернетта укып алдым мин моны, әлбәттә төрле сайтларда, төрле җирләрдә күреп, уральская культура дигән менә шундый бер мәгълүматкә тап булдым. Уральская культура бу бөтен дөньяда дагы таныш, бөтен дөньяга да ничектер теге билгеле дип әйтсәң дә була, дип культура булып саналамы, бармы шундай бер? Менә күп җирдә шундай бергә тап булдым. Уральская культура. Менә ин башта без әйтмәдек шуны. Тарихчылар төрле юнәлешләр буенча белгечләр була. Мин теге күбрәк менә укыган яктан моны сөйләдем инде. Мин үзем белгечлегем буенча 20-нчы гасыр белгече. 20-нчы гасыр. Менә филологиядә бит була, романы германский. Аны рус филологиясе. Дөрес. Без бу таштырмый, дөрес бу таштырмыйбыз. Шуңа күрә мин күп нәрсәне әйтә алмыйм бер яктан. Һәм тарихчы күп
үз дәверне яхшы белә ул мәсәлән. Мин бөтен җинтекләп 17 елның дәверендә нәрсә булганлыгын әйтә алам мәсәлән. Менә без аңа барып җитербез. Шул ук вакытта мин татар халкының тарихының борынгы тарихы белән нык кызыксынам, китаплар укыйм, журналлар укыйм, күп кенә тарихчылар белән аралашам. Ул яктан бик зур белгеч инде Дамир Исхаков, ул безнең киләчәк кунагыбыз димәк. Йылдызыбыз чынлап тарих фәненең, чөнки ул этник тарихны ачып китә. Татарлар дигәнне борынгы тарих булгач, аның бит инде ниндидер елы буларга тиеш. Татарлар ул ничәнче гасырдан, ничәнче елдан бирле килгән милләт халык. Бик яхшы сорау. 8нче гасырда шундый менә Алтайда бер таш тора. Һәм Билге Кахан ташы дип атала ул анда. Һәм анда төрле халыклар саналып чыккан. Төрки, монгол халыклар. Безнең белән монгол тарихы да бераз бәйле, аны әйтеп китермәгә форсат булса. Һәм менә шул халыклар арасында 30 татар дигән термин. 30 татар. 30 димәк 30 бәлки кавым анда род инде. Ягъни 30 кавымнан торучы халык 30 татар. Яки 30 ниндер 30 полк чыгара ала торган. Әйтергә кирәк, татарларның күп кенә бабалары шундый хәрби яктан, гаскәри яктан, әлбәттә, гасырлар дәвамында бик уңышлы булганнар, күп кенә җирләрне яулап алганнар. Бу безнең тарихыбызның бер өлеше генә. Һәм менә 30 татар инде 8нче гасырда инде менә шул ташта язылган. Әмма менә ул ташта язылган вакыйгалар 8нче гасырда ул таш куелган. Әмма ул ташта 6нчы гасыр турында сүз алып барыла. Димәк, имештер, 6нчы гасырда 6нчы гасырда татарлар инде 30 татар кавымнары ул вакытта инде булган, ул исем кайдадыр йөргән инде. Димәк, татар исеменә 1500 ел. Һәм ул гына түгел, ул татарлар төрки каханлыкны булдыруда өлеш керткәннәр. Ягъни безнең бабаларыбыз билгеле зур булган дәүләтне оештырган халыкның берсе. Менә бит эшенә дә бар төрки татарлар, теге мин менә нәкъ шулай китапларда да укыйм, мин Гаяз Исхакыйның нәкъ шулай бер китабын ата булып анда да укыдым. Анда бик күп менә шушы язылышы бар. Төрки татар дип язылар инде аны русча. Менә шушындый исем белән йөргән. Булганмы бу мондый хәл, яки бу шушындый теге мәгълүмат Төрки татарлар дип йөрткәннәр. Булган хәлме бу? Менә әйтергә кирәк, 19нчы гасырда, 20нчы гасыр башында әле безнең бабаларыбыз бәхәс кырган, кем без, татармы, булгармы анда. Без хәсрау бергән шикелле ул вакытта да сорау бергәннәр. Һәм ул вакытта әле исемне тулысы белән менә бөтен халык үз-үзенә татар итеп атамагандыр. Кеше ничек күбрәктер теге үз районда, үзенең авыл җирлегендә яшәгән. Ул теге кайдадыр тагын 1000 чакрым дансына анда тагын да татарлар яши, шуның турында уйламаган. Кайдыр чыгып китмәгән бит инде автомобиль, автобусларында булмаган. Менә татарлар менә без татар телендә менә монда сөйләшәбез. Уйламаган да без кем мен анда татар. Бу зыялыларның бәхәсе. Һәм менә шул зыялылар бер термин буларак төрки татар итеп аны дефис аркылы кулланганнар. Һәм сәяси төшенчә булып 20нчы гасыр башында бу термин кулланылган. Һәм менә безнең беренче татарның беренче менә Казан ханлыгыннан соң беренче ешкан сәяси автономиябыз ул 17нче елда Казанда игълан ителгән булган. Һәм ул шулай аталган бөтен Ичке Россия һәм Сибир төрки татарларының һәм мөселманнарның милли мәдәни мөхтәрияте. Ну шундый озын. Аңлашыла. Төрки татар анда төшенчәсе кулланылган. Һәм безнең автономиябыз беренче автономиябыз төрки татар исеме белән бәйле. Төрки татар. Шуннан соң Татарстан менә бу автономиядән гафу. Шул автономиядән килеп чыккан идея Идел Урал штаты идеясе, Идел Урал штатыннан килеп чыккан Татар-Башкорт республикасы, Татар-Башкорт республикасы идеясыннан Татарстан республикасы туган. Бу 2 ел эчендә барган вакыйгалар шактый катлаулы һәм безнең Татарстаныбыз бүгенге Татарстан 2 ел. Менә шушы Идел Урал штаты. Бу аерым бик кызыклы, фаҗигалы шул вакытта тарих.
һәм Татарстан безнең бүгенге Татарстаныбыз шул милли мөхтәрияттән үсеп чыккан проект дип әйтим, сәяси проект. Шуңа күрә төрки татар сүзендә онытырга кирәкми. Ни өчен төрки татар? Гафу итә. Дөрес. Сибир татарлары, башка хәтта ныгайларны да кертергә тырышканнар татар зыялылары. Татар теленә ошаган телдә сөйләшкән кешеләрне алар төрки татар дип атаганнар. Ул вакытта хәтта Кавказ татарлары да төшенчәсе мәсәлән булган. Азербайҗаннарны Кавказ татарлары бүгенге көндә юк. Юк, аны ул менә әйтергә кирәк, бар фәндә экзоэтноним. Кем менә руслар татарны һәрвакыт татар итеп йөрткәннәр. Бәлки безнең бабаларыбыз бер-берсен болгар дип атаганнар анда. Яки анда ныгай дип атаганнар. Руслар аларны татар итеп атаган. Монда килгән алманнар аны татар итеп атаган. Бәлки татар итеп язылырга да кирәксенмәгәннәр безнең бабаларыбыз. Әмне башка халыклар аны татар итеп атаган. Без мәсәлән алманнар, немецларны алман итеп атыйбыз. Бу нәкъ экзоэтноним. Үзенең немецларның, алманнарның үз аталышы ничек үз-үзен атыйлар? Deutsch. Алар үз-үзен Deutsch атый. Японнар, біз аларны Япон дибез, алар Жапан. Алар үз-үзен Микада дип атыйлар. Микада, менә шулай син бит Кытайлылар, Чайна, Кытайлылар, Чайна, алар үзен Кытай дип димиләр ич. Алар әйтәләр. Ни шиша? Алар хан. Алар ханцы. Ханью. Аха. Әйдә, сорауыңны файл син китәсендә бар. Башкортлар турында сүз кирип китте дә, шуннан кызык булып китте. Татарлар белән башкортларның уртак яклары, бәлки инде аермалары. Ни өчен бар ул гомумән? Генетикасын карасак, генетикасын карасак без бик охшаган. Әмма шул ук вакытта аларга кергән өлеше, аларда ныгай кавымы төркемнәре дә бар, кыпчак төркемнәре дә бар. Алар кыпчак телле, менә кыпчак. Ул кыпчак телле, ул кыпчак тәгәрмәш телле. Юк, кыпчак. Ошаган, бәлки каяндыр шуннан чыккан. Һәм менә ныгайлар, кыпчаклар аларның өлешендә дә бар. Аларда болгар өлеше дә бар. Менә кайчандыр болгар бабаларыбыз качкан ул җирләргә һәм башкортлар белән ничектер тоташкан. Аларда бар рух дигән төшенчә, бездә кызганычка каршы рух дигән төшенчә инде югалып калган. Род. Менә шул рулар арасында бар бүләр, биләр. Менә димәк ул биләр ягыннан болгарлар алар ягына киткән. Һәм бездә инде күпме болгар. Чувашлар әле ятыйлар үзләрен болгарлар дип. Менә болгарлар турында инде бер-ике сүз тагын әйтәм. Чынлап дигәндә безнең мәдәни һәм дини матрицабыз ул булгардан килгән. Бәлки чыганак шунда. Болгарлар бик нык кырылган 14-нче гасырда. Чумаларны йыкты. Менә бүген шул инфекция бара мәсәлән. Ул вакытта чумаларны йыкты. Болгарлар анда Болгар шәһәрендә болгар калмады шул чума. Һәм монда Аксак Тимер үз явы белән килде. Яулап алды. Болгар дәүләте Алтын Урда эчендә булган Болгар дәүләтен. Бу безнең халык хәлсез вакытта килде инде. Монда бер ханлык булганмы соң менә шу Болгар җирлегендә бу бит инде Алтын Урда белән бәйле. Сорау бирсәм ярый, менә шу болгарлар каян килгән дип бар, менә шундый без риваят. Син дә беләсеңме? Юк. Безне югары уку йортында шулай дип аңлатканнар иде. Кубрат хан белән бәйле аларның килүләре дип, һәм хәтта безнең нәрсәгә безнең символ Акбарс. Акбарс инде бездә яшьтергән хайван түгел. Юк, бары тик бик көчле хоккейный команда. Кавказ тауларында гына яши торган хайван дип инде. Һәм безнең болгарлар килгәннән шул Кавказ якларыннан. Ашыкма, Илдус, 5 кенә секунд мин дәвам итим, чөнки минем дус малаем бар, менә шуша Кабардино-Балкария Республикасыннан. Ул үзе Балкар булып килә, дөрес әйтәм. Син аның белән татар телендә яшәсең, ул син белән балкар телендә. Расул, фамилиясе Чабдаров, ул миңа үзе сөйләде, монда Татарстанда да Чабдаров дигән ниндидер теге кешеләр бар, бак теге
алар турында ишетәбез дә, беләбез дә. Мәйтәм, сез беләсездер, мин беренче ишетәм Чабдаров дигән фамилияны. Ул миңа менә шушындый бер риваят шикелле нәрсә сөйләде. Ди, менә шушы бүгенге көндә Кабардино-Балкария менә шушы урнашкан республика җирлегеннән, каядыр шуларның кайсыдыр бер җирлегеннән, шундый риваят чыгып китә 3 абый. Әйе, 3 бер туган. Әйе, чыгып китә бүгенге көндә. Берсе китә Днепр ягына, берсе китә Идел ягына, берсе үз урынында кала. Менә шундый гына бер хәл. Берсендә Болгария, бу бит инде теге була. Болгар, шуңа күрә охшаган, һәм Балкария. Менә бу каян килгән сүз, каян килгән? Менә мин дә шуны сорамакчы. Шуны сорамакчы. Әле Кубрат хан белән бәйле тагын риваятлар да бар, кызыклы анда теге Сибир көне. Әйе, берсе бер битакмасын драсын ясы бер көне аннары бергә. Әйе. Бу Кубрат хан белән бәйле бер риваят, ул күп кенә халыкларда бар. Чынлап дигәндә Дунайга гына түгел, хәтта Италияга киткән төркем дә, Европага киткән 5-6 төркем таралган. Дунай, мин Днепр дидем, бик. Әмма безнең болгарларның килеп чыгышы Кавказдан гына түгел, аларның төп нигезе кайчандыр алар менә хуннар белән бергәлектә, башка төрки халыклар белән бергәлектә Алтай, Байкал, Монголия бүгенге далларында кайчандыр яшәгәннәр. Азык-төлек азайган, анда кырган җирләр һәм алар сугыш белән, яу белән киткәннәр көнбатышка һәм гасырлар буе, 2 гасыр буе алар менә Кавказ тауларына хәтле килеп җиткәннәр. Алар күчмә халык булган. Башта алар күчеп йөргәннәр кайдыр теге далларда, аннан шул даллардан килгән күчеп итеп Кавказ тауларына урнашканнар. Кавказ таулары янына, тауларга түгел, һәм Кырымга, һәм Болгар кавымнары төрки каханлык эчендә зур көч булганнар. Һәм алар шул ук вакытта бу төрки каханлыкны бер яктан җимергән теге милләттә халык кавым булганнар. Һәм үз дәүләтен тарихчылар аналаты Бөек Болгар иле булдырганнар шул Кавказ ягында һәм Кырым ягында. Аларның Кырымда үзләренең башкаласы булган, элекеге грекларның булган Фанагория шәһәрен алар яулап алганнар. Һәм анда үзенең теге резиденциялар башкаларын кылганнар. Кубрат хан шунда утырган. Менә син күп кенә хәзер безгә күп мәгълүматны сөйлисең, менә шу хәрби яктан. Юк, бөтен нәрсә аңлашыла. Мин хәрби яктан караганда, менә ничә мәртәбә инде хәзерге менә шу әңгәмәдә бездә генә ишеттем. Яулап алганнар, яулап алганнар, яулап алганнар. Варвар дип шундый вакыт, шундый дәвр булган. Бөтенесе кемнең кеше берәр халкының кеше күбәя икән, ул башка күршеләрне яулап алырга тырыша. Шундый теге аңлау булган. Һәм яулап алган безнең бабаларыбыз дигәндә, ул теге бер өлеше генә. Әлбәттә, гади теге безнең бабалар сарык көткәндер. Только бер кичкенә генә өлеше ул теге хәрбиләр булган. Хәрбине тотыр өчен теге ат анда күпме анда металдан кыйлган әйберләр, кылычлар, анда хәнҗәрләр һәм әллә нәрсә булырга тиеш. Аны тотыр өчен 5-6 крестьянның хезмәт, 5-6 гади кешенең хезмәте кирәк. Аны содержать бер хәрбине тотыр өчен. Әйе, 5-6-10 хәтта. Бу кыйбат бер хәрбигә 10 кеше. Әйе. Хезмәт итәргә хезмәт кирәк. Туендыра. Аны ташатырга ул хәрби эшләми, бары тик сугышта гына. Чәчми, әйе, һәр вакыт бары тик кенә сугышта. Ни? Илемдә бар хәзерге заман белән дә. Әзмәс. Һәм менә аны да әйтергә кирәк. Һәм менә шул Аксияк өлеше хәрби өлеше инде. Ул үз-үзен Аксияк дип санаган, чөнки ул аның кулында көч, хәрби көч, ул сине дубинка белән, теге кылыч белән үтерә дә ала. Дубинка белән ар бүген, ул вакытта да кылыч белән. Дубинка да булган вакытта шундый полиция. Әйе. Ул үтерә дә алган. Шулай. Шуңа күрә ул теге кеше була торып, ул үз-үзен Аксияк итеп санаган, гади халык әлбәттә аны шулай Аксияк итеп санаган. Һәм ул Аксияк, менә әйтәм, Аксияк үз-үзен татар итеп йөрткән. Гади халык татар итеп бәлки йөртмәгән үз-үзен. Шулай да булган мөмкин. Аксиякләр төркеме
ул татарлар булган. Менә без хәзер Ойрат бик әйбәт темага кирип китәбез. Менә Булгарларга җавап бирмәдем. Булгарларга җавапны алып бетерүгә. Син дә сораган әйбергә. Әйе. Чынлап та берничә өлешкә бүленгәннәр, кемдер Дунайга, кемдер Иделгә киткән, кемдер шунда Кавказда калган, һәм шул балкарлар нәкъ болгарлар белән бәйле. Монда килгән болгарлар бер өлеше ислам, күпчелек өлеше исламны кабул иткән, бу безнең бабаларыбыз һәм аларның мәдәни матрицасы. Бездә шул ук вакытта бер өлеше аны исламны кабул итмәгән, бу чуашларның бабалары. Шуңа күрә чуашлар әйтәр, без шулай болгарларның дәвамчылары. Идел буенча алар Идел буенча үзләренең җирлекләренә киткәннәр. Менә бу көннә урманнарга киткәннәр, финно-угурлар белән теге берләшкәннәр инде, һәм шулай чуаш халкы барлыкка килгән. Һәм әйтергә кирәк, болгарлар монда ислам белән инде бер өлеше инде мөселман булганнар, рәсми рәвештә бары тик 10-нчы гасыр башында гына Болгар әмирлеге оешкач 922 елда рәсми рәвештә кабул иткәннәр. Әмма менә археологлар казый, һәм менә шул Днепр якларында, Кубань якларында алар бер шәһәрчек казып чыгарганнар 10 ел элек тапканнар бер шәһәрчек. Ул болгарлар белән бәйле. Фәндә аның термин Сидоровское городище дип атала. Һәм анда мөселманнар, болгар мөселманнар яшәгәннәр 8-нче гасырда. Ягъни безнең бабаларыбыз археология ягыннан карасак, инде 8-нче гасырда бер өлеше исламны кабул иткән. Менә Ул кайныр Кавказдан килгән, теге гарәпләр анда беләбез, сугышлар белән килгәннәр. Күп кенә Кавказ ягында. Һәм Кавказ ягында халыкларын бер өлеше ул вакытта инде исламны кабул иткән. Һәм Кубрат хан вакытыннан соң инде уллары ул вакытта бәлки инде кемдер исламны кабул иткәннәр. Һәм бу традицияне бераз булса да алып килгәннәр Болгарга, аннан соң таралган һәм теге исламны кабул иткән дип дигән риваят барлыкка килгән. Нишин риваят, чөнки ленточка белән теге ачмаганнар инде исламны кабул итеп, мәчет менә Исәнмесез, без менә монда без мөселманнар. Юк, андый алай булмаган инде. Менә шундый сорау хәзер без менә килдек, хәзер аңладык, менә шушы бик күп кенә сонлы хәрбиләрне тотыр өчен күпме кеше кирәк булган, күпме эш, күпме хезмәт кирәк булган. Гомумән алганда менә татарлар ни белән шөгыльләнгәннәр? Татарлар арасында теге иң популяр дип, көнкүреше иң популяр дип әйтәм, нәрсә булган, ни эшләгәннәр алар? Әлбәттә, менә хәрби өлеше зур булган. Шул Кыпчаклар, ныгайлар, алар шундый хәрби ягыннан көчле тыкымнар булган. Теге монголлар яулап алганда, алар шул монгол һәм татар кавымнарына берләшкәннәр. Менә бу хәрби эш белән шөгыльләнгән кешеләр. Шул вакытта гади кешеләр сарык тотканнар, хайван, мал тотканнар. Безнең нидер өлешебез уграфин булган дигәндә, алар урманда яшәп, урманчылык белән теге бал кыртлары, анда төрки халыкларга әле бал кыртларын тоту ул хас булмаган. Бераз монда болгарлар монда килгәч, әле тиз генә күчмә китергә авыр, чөнки без бар күчмә халык булып саналабыз, шуңа күрә берничә гасыр эчендә алар күчмә халык булудан туктадылар һәм ашлык чәчеп инде көн күргәннәр. Һәм менә инде монда монгол, татар явы килгәч, Бату ханнар монда килгәч, ул вакытта Болгар дәүләте бик бай булган һәм алар ашлык сату белән шөгыльләнгәннәр. Ягъни гади теге кеше бары тик кенә үз-үзен ашату өчен генә ашлык җитешмәде, кәсеп сату өчен теге. Шуңа күрә болгарларда күп кенә шәһәрчекләр булган. Болгар гына түгел, биләр генә түгел, теге Самара якларында да шәһәрчекләр булган. Иделнең урта өлешендә шәһәрчекләр булган. Ул зур, ул Казан ханлыгы белән чагыштырсам, Болгар дәүләте 1-2 тапкыр зуррактыр. Сувар, анда һәм башка. Сувар, менә сәүдәгәр татарлар турында менә шундый тагы бар иш, шундый да мәгълүмат бар, теге бик көчле сәүдәгәрләр, сатучылар, әйбәт саталар, күтәрәләр. Мәсәлән, ниндидер эш белән, бәләкәй генә нидер бәләкәй эш сату белән, менә шул ашлыкны дип әйтим, җыеп сату белән кирип китеп, аның янына бер заман килеп чыган нидер тукымалар сата башлар, аның янына тагын нәрсә килеп чыга. Бар менә шундый
берәр мәгълүмат или дөресме менә шушы мәгълүмат татарлар бик көчле сәүдәгәр булган дигән. Татарларны болгарларның дәвамчылары дип санасаң, теге болгарлар әлбәттә инде менә хәтта Кубрат хан вакытыннан бирле сәүдә белән шөгыльләнгәннәр һәм ул сәүдә халыкара сәүдә булган. Алар теге Ефәк юлының бер өлешен тотканнар, төрки халыклар гомумән Ефәк юлының бер өлешен тотканнар, ясак җыйганнар. Шул ук вакытта сәүдәне дә алып барган өлеше булган һәм хәтта теге болгар әле Хәзәр халкы булган. Хәзәр халкы да безгә кергәндә дип әйтеп була. Болгар Хәзәр сәүдәгәрләре хәтта теге Испания якларына да барып биткәннәр дигән фаразлар бар. Гумилев шуның турында мәсәлән яза. Теге яһуд сәүдәгәрләре белән элемтәдә булганнар, яһуд ул теге bundan buğunğa şunday sövdəgərlər bulğan. Alар инде дөресрәк әйдә яшәр батырын түгел, көчлерәк. Nə alardan da alğanlar, сатып төртеп җибәрә аларда көчле. Сәүдә алымнарын алардан да алганнар. Менә бу Болгар өлеше. Менә шундай сату бүген күбрәк теге мишәрләргә хас итә. Дөрес. Ну, барлык татар инде сәүдә итәргә ярата. Монда дөресрәге, гафу итендә дөресрәге барлык татардагы теге сәүдәгәр була ала. Әмма барлык мишәр 100% сәүдәгәр. 100% сәүдәгәр. Бу сатмаса да име? Һәм бу традиция инде күбрәк теге Казан ханлыгы яулап алынгач инде без инде монда урманнарга качып, кайбер өлеше Рус дәүләтенә хезмәт итеп көн күргәннәр. Ягъни төрле дәврдә төрле шөгыльләнү булган. Һәм 17-18 гасырларда сәүдә белән ныклы итеп шөгыльләнә башлыйлар. Ни өчен дигәндә, чөнки җир җитмәгән. Татарга җир җитмәгән, иң уңышлы җирләрдән алар монда куылган. Җирләр татарда бик аз булган һәм күпләп татар көн күрер өчен нәрсә эшләргә вынуждены инде ул сәүдә белән шөгыльләнә башлый, базарга алыш-бириш. Менә күбесенең теге бабаларның язмышын карасак, сезнең бабаларыгыз миңа калса сәүдә иткәннәр, авылда яшәсәләр, авылдан ашлыкмы, нәрсәме китереп сәүдә иткәннәр. Менә мәсәлән, турдан турысак булса да алыштыру булгандыр. Я кичкенә кибет тотканнар, я кибеттә хезмәт иткәннәр. Чынлап та татар теге сәүдә ягыннан бу барлык татарның бер шөгыле булган. Нәрсәдер сатырга инде. Чөнки ашлык җитеп бетмәгән. Ничектер көн күрергә кирәк, бар итеп иген белән шөгыльләнеп булмый. Чәчеп җыеп кына дөрес. Һәм әле әйтергә кирәк. Әйтергә кирәк. Һәрбер халыкның тарихына бик нык тәэсир иткән климат үзгәрүе. Һәм 18-нче мәсәлән 19-нчы гасырда бик салкын булган. Хәз елына бара 20-нче гасыр ул теге дулкын итеп бара чынлап дигәндә. Менә моның турында да аерым бер фикрем бар, дәвам ит. Һәм климатта үзгәрү сәбәпле уңыш әзрәк җыелган, нәрсәдер эшләргә кирәк. Шулай теге сәүдәгә дә бер кичкенә генә тәргиш булган. Мин сикерәм инде болгарлардан бүгенге татарларга, мишәрләргә дә сикердем, Алтын Урдага сикерәм. Алтын Урда ул шын шундай сәүдә дәүләт булган һәм бик күп сәүдә юлларын тоткан ул. Күбрәк Кырым һәм аскы Иделнең аскы өлешендә шундай сәүдә шәһәрләре. Безнең Сарай дигән башкалабыз булган. Уланда хәтта фаразлар бар. Ярты миллион халык та яшәгән, бу бик күп теге вакытлар өчен. Күп халык яшәгән. Чөнки сәүдәндә. Сарай шәһәре. Сарай. Кая урнашкан булган бу? Бу бүгенге Волгоград якларында бер сарай булган, әле икенче сарай булган. Теге бүген Мәскәү, Питерда, Россиядә ике башкала, ул вакытта ике башкала сарай Бату һәм сарай берке. Берсе Волгоград ягында, икенчесе Астраханьга якынрак өлештә булган инде. Шундай сарайлар. Һәм шул сәүдә аркылы Алтын дәүләте, Алтын Урда дәүләте чынлап алтын булган, бай булган һәм күп кенә шәһәрләр барлыкка килгән вакытта һәм безнең татарларыбыз ул шәһәр халык теге күп итеп шәһәр булдырган халык 14-нче, 13-нче, 14-нче, 15-нче гасырларда. Һәм бүгенге Россиянең күп кенә зур эре шәһәрләре ул Алтын Урда шәһәрләре
негізінде барлыққа келген шәһәрләр. Негіз булырга тиеш битендә. Самара, Саратов, Төмән, Тобольск, Тубыл һәм башка, Казан һәм башка шәһәрләр, саны карый башласаң, Әстерхан, аларның негезе Алтын Урда вакыты шәһәрчекләре. Һәм юллар да, төп магистраль юллар, шул Алтын Урда вакытыннан калган юллар. Һәм хәтта магистральләр, һәм хәтта Казанны да карасак, бүген теге Мамадыш тракты бар, безнең юллар бар. Сибир тракты бар. Сибир тракты ул Арча. Арча даругасы дип аталган Арча юлы. Ул менә Алтын Урда вакытыннан да барлыкка килгән юл, сәүдә юлы. Мамадыш ул Жюри юлы дип даругасы дип аталган. Ул теге Саба якларына барган. Ул Алтын Урда вакытыннан билгеле булган юл, даруга дип аталган инде. Даруга, дорога. Даруга. Жюрилер шат карыйдыр, менә күрдегезме? Жюри, мин бәләкәй чактан теге ишетеп киләм, без хоккей уйнарга барайганда. Жюригә. Менә хәзер нидер шундый юлда хәтта булган. Фаил, мин шуны күрә торып, син теге 1 ел тирәсе сорау бирәсең килә инде, әйдә. Менә бик күп чыганакларда, яисә киноларда, китапларда дигәндәй тап булырга туры килә. Менә татарны хәйләкәр дип атыйлар. Ансы да бар. Хәтта бүгенге көндә дөрестрәге менә Мәскәүгә йөрибез, төрле теге фестивальләргә, мин теге комедия фестивальләренә йөрергә тырышам, чөнки безгә гади тормышта трагедия җитә, шуңа күрә күбрәк теге комедиягә йөрергә тырышам. Анда менә татарлар турында сорауны бирәсең, миңа бит нәрсәдер әзерләргә кирәк, ни монолог, ни чыгыш ясарга сорыйсың. Ни ди беләсез татарларны дигән сорауны бирәсең икән, хитрый, хәйләкәр, каян килә. Без үзебез барган КВН мәсәлән безне бүлдерәм инде. Дөрес. Төрки телләр арасында КВНда җыелган иде. Үзбәкләр, менә шул нугайлар безне бик яратып бетермәделәр, мин белмәдем нәрсәгәдер. Башкортлар тагын әллә нинди шул төрки телләр. Ярыйсы бу аңлашыла дип әйтмәде. Башкортлар ярабылар аңлашыла дип. Ярыйсы ул сүзнең әйтмәдең. Ягы, нугайлар менә башладылар шунда безгә карап. Кырынгыда. Алар әйтәләр, менә нәрсәгәдер бездән ничектер читләшәләр, һәм сез бик наглый халык диләр. Кайдан килгән ул шундый стиль? Менә шундый ике стиль чыннан да, менә шушы ике стиль ничек алай дип кереп утырдык өйләренә, өйләренә кереп утырдык, шәйләрне эчеп бетереп, бөтенләй белән алып чыгып киттек, безне хәйләкәр диләр, наглый. Юк, чыннан да кайдан килгән аңлый алмыйбыз. Дөресрәк аңлыйсыбыз килә. Мишәрләр үпкәләмәстер. Мишәрләрме? Татарстаннан тыш яшәүче, гафу итегез. Татарстаннан тыш яшәүче татарларның күпчелек өлеше ул мишәрләр. Юк. Бу шундый шутка. Әмма ни өчен хәйләкәр диләр? Бәлки чынлап та аның нигезе бар, чөнки теге без хәрби шундый гаскәри халык була торып, күпме дәүләтләрне, шәһәрләрне яулап алып, ул булган безнең тарихыбызда. Халыкларын да кырып инде. Моны хәйләсез эшләп булмый. Хәйләсез хәрби яулап алып булмый. Хитрость инде, теге хәрби военный хитрость дигән тактика нәрсәләр бар, стратегия нәрсәләр бар. Аннан башка теге хитрый хәйләкәр булмыйча яулап булмый. Бу бер нигезедер. Икенче нигез әлбәттә сәүдә ул һәрвакыт шундый теге хәйләкәрлеккә дә нигезләнгән булса да кирәк. Матурлап сөйләргә кирәк. Теге бәлки 2 килограмм әйберне 5 килограмм дип сату түгел, теге матурлап сөйләп 1 килода 900 грамм булырга мөмкин ич. Юк, ул яктан татарлар чынлап дигәндә мөселман исламга нык ябышкан була торып, аны гадел итеп алып барганнар, һәм ул яктан татарларга ышаныч булган. Нак шулай. Мотор сөйләү белән презентацияләгән. Презентация. Яхшы менеджер по продажам булган. Менә бик көчле. Бу бит инде дингә дигән хас әйбер, ул шулай тиешле, теге менә бәягә куйгансың икән, дөрес бәягә, дөрес теге ни буенча, ничә килограмм менә куйгансың, менә шул бәя буенча шуның тиешен сат. Тиеш бәягә, дөрес итеп. Ну, сатулашу да ул шулай ук хәйләкәрлеккә нигезләнгән. Бу сиңа кирәк булачак. Менә һәр кыш беләсең, ни дикәтә менә моны алмасаң дигән сүз. Һәм монда да хәйләкәрлек тә бераз наглость та бардыр. Әмма шул ук вакытта, әгәр дә башка халыкларның безгә карашны анализласак, кеше халыкларның үзенә күрә бер комплексы да бар. Татарның да үз комплекслары юк түгел, русларның да юк түгел. Шулай. Әмма теге
башкортларның да, нугайларның да бар, татарларга карата. Нәрсәгә алар безгә үпкәлеме шул нугайлар? Без дә үпкәле бер яктан башкорт безне кыса, да, шулай да әйтеп куябыз. Кайдадыр монда гадел сүзләр дә бар, кайдадыр ул теге үпкәләргә ярату ягыннан да бар ул. Ногай бер яктан үзе әйтә, сез безнең тарихыбызны алгансыз. Чөнки Сөембикә мәсәлән ул Ногай чыгышы белән булган. Әмма ул Ногай әйттек бит, Ногай ул татарның bir үз вакытында татарның берилеше итеп тә каралган. Менә шуңа күрә менә Ногай biraz belki үпкәлидер ул яктан, чөнки без кайсы бер тарихларны Идегәй дастанында менә бик кызык булыр, янсы безнең алдагы тапшыларда шәт килеп чыгар, берәр Ногай халкының бәлки бардыр, бәлки ойратсың бардыр. Аларның төрле карашлары бар, алар төрле шулай теге үпкәләү дәрәҗәсе ягына. Мен әйтәм, шакырып Гафуитныбыз килеп теләк. Әгәр дә безнең арабызда шуннан гына тора икән, әлбәттә. Чөнки аларга кыен. Алар кеше халык, аларның телләрен, мәдәниятен, тарихын саклап калу аларга кыен. Һәм кемдер аларның тарихын үз тарихы итеп атый башлый икән, әлбәттә алар үпкәләп карый. Так, нәрсәле турында? Идегәй дастанында калган идек без. Идегәй дастанында ул әлбәттә аның нигезе Ногай нигезе. Hem ул татарда да бар, казакта да бар, Каракалпак халкында да бар, Кырым татарларында да ялышмасам Идегәй дастаны да бар. Ягъни ул уртак бер шундый безнең мирасыбыз. Әмма Идегәй ул әлбәттә татар тарихының берилеше дә, шул ук вакытта Ногай тарихының шишмә башы ул. Ногайлар шунны аны иң бийек шәхес итеп саныйлар. Иң бийек шәхес. Менә тагын бер сорау. Ойрат, Казан шәһәре. Казан шәһәренең инде хәзер без беләбез теге 1000 еллык тарихын, 2005 елда бик зур бөтен Рәсәйгә, бөтен дөньяга дисәң дә генә булмас, бәйрәм уздырдылар. Шушы 1000 еллык дигән бу сан янында күп кенә үзең беләсең, шушы бәхәсләр йөри, дөресме, дөрес түгелме, 1000 елмы? Акча таптылармы? Нәрсә таптылармы? Да ничек туры килә? Әйдә, менә бу сорауны әзрәк әйләнебрәк уссак, төгәлрәк сорау менә мондый булыр. Шәһәрнең барлыкка килүе. Ниндидер менә каян килеп чыкканы шуның, һәм кемнәр шушы шәһәрдә иң беренче урнашканнар, яши башлаганнар, шәһәрне күтәргәннәр дисәм дөресрәк булыр. Казанның башлангыч исеме Казан булмаган, аны Болгар аль-Җадид дип атаганнар, Яңа Болгар да атаганнар. Казан да анарсына керә башлый ул 15-нче гасырлар. 1000 еллыгы ул һичшиксез дөрес дата. 1000 ел гына түгел чынлап дигәндә бераз күбрәк, артыграк, берничә анда 10 елга бәлки. Аның сәяси сәбәпләре дә бар. Иң мөһиме избатлавы, археологик избатлавы бар. Акча гына түгел, анда күп теге шәһәр итеп санау өчен бик күп избат аргументлар буларга, табылдыклар буларга. Акча ул иң популяр табылдык, аны смиларда әйтәләр дә, шуңа күрә ул ансагалар өчен. Аннан башка әле Кирмән буларга тиеш. Һәм Казанда менә бу тип избатлау. Казанда ул вакытта инде Кирмән булган. Акча ярый ул булмаса да, аны шәһәр итеп санап була иде. Чөнки Кирмән хәрби ныгытма ул вакытта булган. Археологлар тапкан. Ну, ничек теге ярый акчаны аны ыргытып була бәлки чыкырга. Әмма аны бит ул бөтен нәрсә зафиксировано. Ул бит теге кисточкалар белән аны чистартып, бөтен фотографиялар төшереп, һәрбер менә казыган берничә миллиметрны һәр вакыт фотографияга төшереп барган. Аны алдап булмый, ул акчаны теге чыкырга ташлап булмый. Ну, ярый ташлаганнар димәсә. Килеп чыккан ничектер. Теге килгән монда галимнәр, аларны чирткәннәр, ашатканнар, һәм алар теге мәсәлән шулай булган. Кирмән кая, аны кая инде? Ансы кемнән чыгып калган. Крепостьне аны теге ыргытып теге күрсәтеп булмый. Аны фотографиялары да бар. Аны казып чыгарганнар, казып чыгарган кешеләрне дә сораштыра аласыз. Бу бер әле аргумент. Әле шул Кирмән тирәсендә крепость булуын җитми, сәүдә булуы җитми, Кирмән тирәсендә кешеләр яшәргә тиеш. Пасат, аны рус телендә әйтәләр инде. Кирмән тирәсендәге булган бистәләр.
Ул археологик яктан да ул исбатланган нәрсә. Һәм ни өчен без Казанга 2000 ел түгел, чөнки менә парк Горькийда, мәсәлән, 2000 ел элек, 2500 ел элек яшәгән менә шәһәрчекләр булган бүгенге парк. Шәһәрчек бар ди. Шәһәрчек. Ни өчен без 2000 димибез Казанга? Алайда әйтеп булайды. Чөнки менә бу вакыттан теге изелгән тарих. Алар кайдар халык югалган һәм бу Казан җирлегендә ташлап киткәннәр, кайдар бүгенге авыл җирлекләренә килгәннәр. Теге изелгән бу тарих. Әгәр дә чылбыр изелмәсә, берничә гасырлык чылбыр изелүе булмаса, ниндидер булса исбатлау бәлки без Казанга да 2000 ел әйтә, 2000 елда дип атар идек. Безнең шундый идея бар иде, шундый провокацион фестиваль ясарга, шәһәргә 2000 ел городу 2000 лет Цойның җырыннан. Менә шул җирдә анда матур җир, бәлки әле ясарбыз. Хәзерге вакытта археологлар бу изеллексезне избатлыйлар. Тоташтырмакчы булалар димәк. Бәлки ул халыклар китмәгәндер дә. Андый да фаразлар бар. Ну, ул инде килерләр инде бездән Казанга 2000 дисә. 1000 әле безгә 1000 әле безгә. 1000-не булар кабул итеп алдылар, язып куйдылар 1000 дип ансыдан. Әйтеп куям, татарлар ассызыклап куям, бик күп төрле элештән килә һәм бик күп төрле дулкыннар монда килгәннәр, халыкларның берләшкәннәр, төрле кавымнар, кемдер теге хәтта Урта Азиядан, кемдер Үзәк Азиядан, Монголиягынан, кемдер Алтай якларынан, кемдер мондагы Авропалы халык һәм башкалар. Бик күп тамырдан. Без яңадан шушы тапшыруыбызның башында башланып киткән, каян килгәнбез дигән сорауга яңадан янып кайттык. Әйдәгез, хәзер инде барып җиттек шушы тарихи. Ярым Кытай турында әйтәм. Әлбәттә, кирәк. Кытай турында түгел. Бар бит аларның драконнары. Татарча ничек Аждаха. Аларның аждахалары бар, безнең аждаха. Безнең аждаха көчлерәк. Аларның аждахасы не? Безнең бит аждахабыз теге гербта, Казан. Аларныкы картоннан. Җылан тау безнең бар. Аларныкы картоннан дигән кирәк. Бәйрәмнәрдә чыгаралар ишар байтак картон. Безнеке тауда дисеңме? Безнең Җылан тау бар монда Казанда. Анда монастырь хәзер инде барлыкка килгән. Әле Казан. Зилантов монастырь менә шул. Анда үз вакытында ныгытма, хәрби ныгытма Казан ханлыгында вакытында булган 5 балта дигән җирлек анда булган әле. Хәзердә 5 балта әле ул бар. Казан ханлыгы вакытыннан бeri килгән тарих. Анда имеш шул аждахалар торган, һәм бу аждаха теге очып киткән, бу риваят буенча. Әмма аның тарихи бераз нигезе дә бар, ну, этник нигезе бар. Ул аждаха менә Арча якларына очып йөргән шулай. Шуңа күрә менә Казан белән иске Казан бик нык бәйле. Моннан шундый нәтиҗәдә ясыйлар. Һәм бу аждаха ни өчен Кытайныкыннан көчлерәк, ул суда да йөзә алган, очып йөри алган, теге утыда чыккан. Кытайныкы суда йөзә алмаган. Һәм тиз утыра торган булган. Һәм батарея тиз утыра. Су эчендә дә ут чыгара алган булган. Безнеке. Безнең су эчендә ут чыгара алган. Менә күрәсең. Мин әле генә уйлап таптым, но Мишә булмасын, бик бердә ярый. Безнең автобус һаман югары. Ярый, карагыз. Әгәр дә менә шушы һәм ничә мин моны әйттем. Һәм менә бу аждаха белән бәйле шундый образ инде, ул күп кенә төрки халыкларда бар. Менә безнең аждаха ошаган аждахалар. Ул шул очып йөргәндер инде ул бәлки. Һәм без аның аркылы тугандашлыкны да белә алабыз. Шундый риваятлар, шундый образлар аркылы, әкиятләр, дастаннар аркылы без үзебезнең тугандашлыкны таба алабыз. Ниндер өлешебез монда килгән, аннан киткән анда Казакстан якларына да. Һәм бу безнең двоюродный, троюродныйларыбыз. Чөнки аларда да шундый ук риваятлар, шундый ук дастаннар, шул ук ошаган телебез, нигезебез бер үк. Нәкъ ошаган. Инде хәзер барып җиткәндә, хәзер менә татарлар ничектер булса төрле язмыш кичереп, Петр I дип әйтәбез, аның заманында да теге бик ничек кенә әйтим, авыр заманаларда булып, онда татарлар гына түгел, анда күпчелек халык, безнең менә шушы бүгенге көндә Россиянең империясында яшәгән. Аннан соң килеп менә Екатерина II, аңа каратадаган татарларның менә бар шундый теге бер сүзе, теге аңа бик рәхмәтле дигән. Ни белән бәйле?
Әби патша не белән бәйле менә шушы рәхмәтлелек? Бу ничектер, белмим, күбрәк бүгенге тарихларда күбрәк язалар Екатеринаның теге тарихка, татар тарихына керткән өлеше. Мин аны тарихчы буларак бары тик уңай яктан гына бәяләмим, татар өчен аның тискәре ягы да юк түгел. Һәм мәсәлән Казанда Екатерина һәйкәле куелган чакта без моңа каршы килдек. Ни өчен? Biz менә Ногайны, безнең бер өлешебез Ногай өлеше. Без Ногай халкы белән кардәш халык чынлап дигәндә. Менә Екатерина вакытында Ногай бик нык кырылган. Ни өчен Ногай шундый кичкенә халык булып калды? Чөнки Екатерина вакытында Суворов дигән генерал аларны кырды. Ногай урдасы дигән дәүләтне бетерү максаты белән кырылды. Һәм калмыклар дигән халыкны да алар аңа ничектер теге натравили инде. Менә шул нигә Ногай халкына. Аннан Кырым ханлыгын бетергән патша ул Екатерина. Кырым татарлары безгә тугандаш шулай халык һәм алар безнең тарихыбыз бик бәйле. Без шулай кардәш халыклар. Менә моны белә торып, ничек без аңа бары тик уңай караш белән карый алабыз кына. Һәм менә шушы халыкны бетерүнең максатын нәрсәдә күрде икән? Бармы берәр мәгълүмат аның турында? Ни белән бәйле? Бу берәр теге куркумы, көчәеп китеп территорияны ахырга кадәр яулап алу Идел якларын, чөнки Ногайлар шул Идел якларында йөргәне. Кырым ул шулай сәүдә юллары шул. Бу икътисади сәбәпләр белән дә бәйле, шул вакытта идеологик сәбәпләр белән дә бәйле, чөнки бөек шундый biz ders теге начар сүз булмасын инде динебезне дә алга тәрәбез үзебезнең рус динендә шул идеологик максатлар булган. Әмма башка патшалардан аерылмалы буларак Екатерина туктаткан көчләп чукындыруны һәм менә әйтәләр, ул имеш Мәрҗани мәчетен төзеткән. Төзетмәгән, ул бары тик рөхсәт кенә бергән. Ниндине төзисегез килә, шундыйны төзегез дигән. Рөхсәт бирү ничен ул шундый бик адым итеп санала ала. Просто ул, рөхсәт биргән дә указ язган. Шуның биеклеге. Екатерина вакытында татарлар әле Орынбур якларына күчкәннәр. Анда да аларга сәүдә буенча күп кенә хукуклар бирелгән. Әмма шул патша бике вакытында халкыбыз икенче сортлы гына түгел, өченче сортлы халык булып калган ул вакытта. Һәм күп кенә шикләнүләр ул вакытта калган. Һәм мәчетне төзер өчен рөхсәт алырга кирәк булган. Узак дистә еллар синең ул мәчетне төзетергә әле рөхсәт кагазларын җыя торган булганнар. Хәзерге вакытта. Татарстаннан тыш күп кенә төбәкләрдә шул хәлләр. Әгәр дә крашен итеп син язылгансың икән, күп кенә крашеннәр ул вакытта алар рәсми рәвештә чукындырылган дип язылган. Ачыгын дигәндә алар ислам динен тоткан. Һәм күп кенә авыллар хәзерге вакытта мөселман динендә булган татар авыллары ул элек чукындырылган дип язылган булган. Һәм алар рәсми рәвештә үз диненә кайта алмаганнар. Һәм рәсми рәвештә алар шул православ динен тотарга тиеш булганнар. Шуңа күрә ул шикләнүләр бер кайда китмәгән, һәм шуңа күрә без теге Әби патшаны бары тик уңай яктан гына бәяли алмыйбыз. Ансаңлашыла, мин әйтәсем килә, күпчелектә менә мәгълүматларда эзләсәң, бары тик теге уңай яктан, бары тик әйбәт яктан гына. Бездә тагын Екатеринаны килгәндә, әлбәттә, экономик яктан ил нык үскән, яңа шәһәрләр барлыкка килгән, шул Мамадыш мәсәлән, ул шәһәр булып киткән, аңа статус бирелгән, Зәләгә статус шундый бирелгән, яңа сәүдә юллары кырылган, менә Екатерина юллары дигән нәрсәләр бар. Катерина, Салават абыйның җырлары. Анда Кандалы турында җырлый бит әле. Кандалы турында җырлый. Катаржан юлы бит инде. Катаржан юлы. Бу бит моны да онытмаска кирәк. Халык тарихында, димәк, Екатерина исеме ул
әле кытаржаннар, төрмәләр белән, зинданнар белән бәйле, кытаржаннарның авыр язмышы белән бәйле. Шуңа күрә халык тарихы Әби Паша гына түгел, ул Кандалай һәм кытаржаннар тарихы. Әйдәгез, менә бүгенге әңгәмәбезне ансы без төшереп бетергәннән соң беренче эш булып, Алла бирсә, тамамлык бүгенге әңгәмәбезне ниндидер төп фикер белән менә без киләсе идек, ниндидер шушы төп фикеребезгә каян килдек без татарлар. Ни белән шөгыльләнгәнбез, бүгенге көндә нинди икәнбез һәм иң мөһиме, менә шушы очрашу, шушы аралашуыбызның китсен иде. Менә бүгенге подкастыбыздагы ниндидер теге менә халык эчендә кызыклы тема булып, белсен иде менә шушы үсеп килә торган яңа буыннарыбыз үзләренең кем икәннәр. Менә томыр буып ага каныймы? Каян икән белергә кирәк. Без белми яшибез. Онтыла бара, чөнки бүгенге көндә күп кенә нәрсә безне кайдыр алып китергә мөмкин. Безне күп кенә икенче төрле нәрсә кызыксындыра. Без YouTube'та теге ачабыз икән, шушы YouTube сайтын бер нәрсә карый башлыйбыз икән, име? Теге кызыклай белән дигән ул безне икенче якка алып китергә мөмкин. Минем теге үземнең андый хәр булганы бар. Иртәнге сәгать 4тә нигә Югославия таркалган микән дигән әйберне эзләп ятасың, ул нәрсәгә кирәк ул мәгълүмат. Беренче чиратта үзеңне белергә кирәк. Менә безнең шушы Татарстан тарихы белгече буларак та айрат. Төп фикерең нинди? Менә шушы үзебезнең тарихыбызны саклап калу, үзебезнең тарихыбызны онытмау өчен. Нәтиҗә ясыймы? Менә шундый нәтиҗә, менә безгә кирәк тарихыбызны белик, җирле тарихны белик, авыл тарихларын, шәһәр тарихын, Казан татар бистәләре тарихын белик, һәм яңа фактларны да чыгарып социаль җитәләре, шәҗәрәләрне өйрәник. Безнең 7 буын әби бабаларны гына түгел анда, 10 буын бабаларын да белик. Бу һәрбер гаиләгә бәйле. Һәрбер гаиләгә бәйле. Һәм кайсы бер вакытта шәҗәрәне казый башлыйсың, син чынлап теге аксияк булырга да мөмкин, теге хәрби вакытта гурланып безнең теге ислам динен таратуда татарларның миссиясе зур булган һәм хәзердә бар. Россиядә күп кенә мәчетләр безнең бабаларыбыз тарафыннан салынган һәм бу инфраструктурага кулланыла. Һәм бәлки бу безнең Аллаһ Тәгаләдән бирелгән миссиябыз, менә бу исламның. Онытмаска кирәк. Һәм инде нәтиҗә ясаганда без 1,5 мең тарихлы халык безнең исемебез инде 1,5 ел билгеле. Безнең дәүләтчелек тарихы аннан да күбрәк 2000 ел элек тарихы. Безнең күп шәһәрләребез булган, безнең сәүдәбез булган, без күп җирләрне яулап алганбыз һәм шул ук вакытта аннарысын безнең фаҗигале битләребез дә күп булган, ачыкларыбыз, көчле чукындыралыбыз, восстаниеларыбыз да булган. Бу тарихлар барысы да кызык һәм алар теге зур блокбастерлар төшерә алырлык. Бәлки киләчәктә шундый хәлләр дә булыр, чөнки без бүгенге көндә бу юнәлештә эшне яхшы алып барабыз. Шушы подкастыбызны тыңлаганыгыз өчен барыгызга да рәхмәт. Ахырына хәтле тыңлап бетергәнсез икән, без бик әйбәт дигән сүз. Куегыз лайклар, куегыз теге үзегезгә анда басыгыз колокольчикларга, таратыгыз дусларыгызга, карагыз, тыңлагыз. Бу кызык түгел шикелле, бер яктан карасаң гына. Кызыксына башласаң үзеңнең ким икәнеңә. Бу бик кызык. Бик зур рәхмәт сезгә.